Ул җиңү хәбәреннән безгә нәрсә булды? Бер нәрсә булмады. Менә шул сугыш беткәннән соң инде аталары булмаган балаларга китте инде тамаша колхозларда. Менә мин аннан нәүмиз калдым. Тия алмыйм бит, гафу итегез, зинһар. Сезгә берничек тә күз алдына китерә алмыйсыз да, халыкның шул кадәр агуына. Ага киеменнән соң ат, менә ат артыннан ат тезелгән. Бұрда Шәмәрдә станциясенә чыктылар. Менә монысын хәтерлим. Бик яхшы хәтерлим монысын. Кап-кара менә мондый сакал ие. Гөр-гөр килеп тора торган тамак. Бик яхшы җырлыйдыр ул. Аннары бик яхшы динне бик яхшы беләдер. Бабаем да ул да. Шушында ул башына кадәр әтинең алдында бардым, әти төшергәч, менә моннан чыгып китеп, әнә шул арттан төшерде дә, улым кил, бер кочаклап калыйм диде, юк, мин җылый-җылый кайтып киттем инде, әтигә яңадан кочаклатмадым. Әнә шул 43-нең көзендә кайтты ул. Биш шешенгән әти, бөтен тәннәре ялтырап торадыр ие. Әнә бер юл ботак алып кайтты да, әни әйтте, бу ботак белән кыш чыгып булмый бит дип. Башыннан тот, сүтә башла, бөтенесен жак, бер нәрсәгә карама диде. Кайткач мин аны ике айда төзеп бирәм бөтенесен сиңа диде. Менә әтинең соңа әйткән сүзе шул, әнинең әйткән сүзе. Алай да әти әйтте, эй, балам җаным, диде, кочаклады. Әле бабаң калып тора миннән. Бабаң калып тора, мин алда үләм инде, улым, диде. Ике күзеннән мөлдерәп яшь чыкты. Менә шуны нормага төшереп, посылканы сала белмәдек. Әни укый яза белмидер бер нәрсә дә генә. Менә шунда безнең ике иң үкенечле шул калды. Менә шуннан соң сеңлем гафу ит ягы. Шуннан соң китте инде минем хәерчелек. Өч көнгә бер ашау, ике көнгә бар ашау. Авылда йөреп карадым, хәер эшләп. Аннары Сәрдегәннәргә, монда авылларга чыктым. Керәшен авылларында сюжет бирделәр әзрәк. Ике бәрәңге, өч бәрәңге тапсаң бик шәп инде. Бер мин генә түгел бит, без тезелеп йөрибез. Беребез артыннан беребез керәбез менә кешегә. Бөтен җир бит шулай. Колхоз бит бер нәрсә бирмәде. Безнең басулар бик начар. Кызыл балчык. Мин коп-кара майга буялып беткән, капчык бар инде имаскан. Хәер дә син дигәндә әйтәм, менә шул солдатлар янына киләдер идем мин. Часовойлар янына дип әйтим инде. Шунда киләдер идем, да, дяденька, пожалуйста, нет ли кусок хлеба? Я, у меня третий суток, я очень болею, желудок болит. Ну, шулай инде, шулай инде. Ну, көләсез инде мине. Менә шундый вакытта бер шалун килде, немец пленнийләре. Шунда бер немец киеме киенгән бик матур гына кеше теге ни өләшә, ашарга өләшә. Пакетка салган. Менә шушындый ниндидер балык, име, бер 300 грамм микән, артык микән, ипи булыр. Ипи өстендә май, аннан соң ни шикәр, ызынай дәү шакмак инде ул. Аннан кыягаз тегендә. Ансыз чәй икән аның. Менә аларга шулай иттереп паю өләшкәннәр. Шуннан берсе килделәр русча миңа. Сынок, иди сюда. Вот они померли вчера. Это 5 немцев, которые померли. Это паёк диде име. Менә шушы 5 паёк бирде ул миңа. Аңлагыз әле, паёк. Менә шунда утырып, икесен ул карап торганда шуның каршысына алып, икесен ашап бетердем мин. Кылчыгын да ташламадым, инде ташламадым. Башын хәтерләмим. Но дөньяда аның тәмлелеге ипинең, кара ипи дә түгел ул. Моңа кемгә сөйләсәм дә, беркем дә ышанмый да, әйтә дә алмый. Ә калганын өйгә алып кайттыңмы? Өйгә алып кайттыгызмы? Өйгә алып кайттым инде, кая барыйм инде. Энекәш бар бит әле. Аны бәйләргә марлы да булмады. Кемнең, кемнең ире үлгән, аларны күпме кирәк, шуны мыскыл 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 итәселәре килсә, начальство мыскыл итте. Ничек итеп? Ничек итеп? Яшь баласы булып калганнарны да урман кисәргә җибәрде. 150 километр, 150 километрга. Безнекеләр монда кистеләр инде. Паровозга яварга күмер юк. Һәрбер паровозга тураган утын кирәк. 24 хатын менә бу сугыш сугыш кораллары төягән яшел поезд диярләр. Значит, аңа юл яшел. Менә шулар поезд әкренләп барыр ие, шуңа утын полин атарлар ие. Мондагы безнең урманнар шул паровозга ягарга китте. Өйдә намаз укыган өчен безнең намаз укытып яталар алар, идеология тараталар дип, мине пионерга алмадылар. Мине пионерга алмагач, урамга йөрергә чыгармадылар сине. Менә иң авыры булса. Урамнан йөреп кайткач, бер тәңкә бер чабышып йөриләр иде. Менә мин аннан нәүмиз калдым. Тия алмыйм бит, гафу итегез, зинһар. Ну, ул сөтне сары май итеп бирергә кирәк. Менә бу законнар. Алар булмаса, кереп самавырын да саталар, төрмәгә дә утырталар. Шуннан бөтен начальствосы килеп, үлчәүчесе дә өй борынча кешедән талап, сарыклап чыгып китәләр. Сарыкны алып чыгып китәләр. Сарыкның тиресе бар бит. Сарыкны алып киткәннән соң, тире кем сата, шуннан алып бирәсе тагы. Сугышта ире җегетләре үлеп бетсен. Хатын кызга да 150 сум түләргә кирәк, һич кияүгә чыкмаган өчен. Тукмыйлар. Хәерчеләр ди. Хәер өстәп йөргән баланың кем нитсен инде? Но алар бөтенесе дә кеше булып та үсмәделәр. Кеше дә булмадылар. Мәктәпкә даже суккан чыпка чыпта копка тыгып бер хатын малаен алып төште. Кияренә юк инде. Менә шуннан аңлагыз инде. Моңа берәү дә ышанмый. Җиләк җыйды инде кеше, нишләсен, чабата ясады. Кайдан кеше нәрсә таба? Әйтсәң, оят инде кайсы ипи сыныгы да бирер ие. Күчертсәм инде. Бер кайгысыз, бер хәсрәтсез, күкрәкне сыттырмыйча, чират тормыйча, Алтайский крайга баргач, Селина да ошадым. 55 елны. Минем хатынның кибеткә йөргәне юк. Бер нәрсә дә алганы юк. Бөтенесен үзем алдым. Бөтенесен үзем алдым. Бәхетле булыр өчен иң башында хатының бәхетле булсын. Монсы бер. Димә. Аннары икенчесе үз гомереңдә аракыга сатылма. Аракыны эчмә. Миһербанлы булырга кирәк.